Әлі бұна менің үстімде Әсма Усманова Мөлімберді қыбы теккен Дүнгәр арауына еләні. Ол шулай ет араудықында тергерді. Бүгінгі күнде бұлардың бәһәһі бик зур. Һәм мына инде Эльвира апайдың өстінде Әсма апай теккен күлдек. Хәзер артабына оның белән таныштырыр. Һәм біз бүгін олай хаслык менән Әсма апайды иткә алып, оның яҡта рухына тип, ул ижад иткән, безнең яратып йырлаган тапмактарыбыздың береһен, утарбай тапмактарын йырлап та ишетергебез килә. Вакыт ете алтынлана дала ердең кылганы, вакыт ете алтынлана дала ердең кылганы, Хәйбуллалардан казанна ир егеттең уңганы, Хәйбуллалардан казанна ир егеттең уңганы, Тамналыктың буйдарында иеле кыркаттары, Тамналыктың буйдарында иеле кыркаттары, Егеттерге һич бирешмәй Хәйбулланың кыздары, Авырлыкка һич бирешмәй Хәйбулланың кыздары. Кәштәләргә тидеп куйдык Өфөнең кәсәлләрен, Кәштәләргә тидеп куйдык Өфөнең кәсәлләрен, Күрдегезме нисек баса Хәйбулла әсәлләрен, Күрдегезме нисек баса Хәйбулла әсәлләрен.